Esen misiniz, efirde yoğunluklar çıkarılışı stüdyoda Liliya Gatsinol gataba koybir temalar turunda. İmgenu tortulu berülüler jey eli başlanmadı. Ayakkamı ballar medisini uzagının travmatologiya bölügüne patsientlar kile başladı. Bunun sebebi neydi? Şolunun 69. kompleksinde yona mektep tüzüle işlerinin de etapta hem mektepnin açılışın koyşan köterge. Attraksiyonlarga buшлай biletlar taratu big zor şiratlar barlıqa ketirdi. Talonlar kimge qoralgan. Attraksiyonlarga buшлай biletlar taratu big zor şiratlar barlıqa ketirdi. Talonlarını kubalalı ailelerge birirge vağda ettiler. Tik monday ığızığını bir kimde kütmegen idi. Dolura qaldağı materialda. Biletler taratılgan birinci günni kubalalı ailelerini yağmur da jilde kurkutmadı. Talonlar birüge barı bir saat kine vakit berdiler. Bu yeterlik түгел eken. İkinci günni de şiratlar kimemedi. Ну вот сейчас администрация выходила, сказали, будет каждый день выдаваться будний день. Поэтому, я думаю, таких больших очередей уже не будет. То есть пока пик, наверное, желающих пришли первые? Просто первые дни, поэтому очередь большая. Вчера еще больше было, говорят. Каждое лето, несколько раз за сезон приходим. Теперь, наверное, 20 билетов еще чаще? Да. За день уж, конечно, когда много детей. Их же не остановить. А у вас сколько их? У меня 4. Şirat bugün tezrek bara etiyeniler özlerin tыныç tuta biletlar alırga tilevçilerinin көп buluğun hem küterge turu kiliğin anlaylar. Нами принято решение о том, что с сегодняшнего дня, а это с 13 мая, ежедневно в будние дни с 13:00 до 18:00 мы выдаем билеты многодетным семьям и семьям с детьми с ограниченными возможностями по 20 билетов на одну семью. Ota-analarının üzeri bilen kubalalı ailelerinin statusu turunda tanıklı hem pasporta buluğu mühim. Liliya Gatsinol, Ruslan Bükmuhamedov, Haydar Musin, yanılıklar. İmgenu tortulu berülüler jeygi kanikullar eli başlanmagan Ayakkamı ballar medisini uzagının travmatologiya bölügüne samakat hem velosipeddan yığılıp ziyan көрген patsientlar kile başlagan indi. Temini haberşibizde devam ete. Денис Филипповға bir yaşta 7 ay ул инде самокатта йөри башлаган дөрес өйдә генә, ләкин бу аны җәрәхәтләрдән сакламаган. Мала йыгылган, ярдәм сорап медикларга мөрәҗәгать итәргә туры килгән. Упал с самоката дома катаясь и обратились сюда, сразу перевязку сделали. Идем на поправку. Дома катался, улетел и все. Травма получилась. Так что берегите себя. Урамда йыгылу тагында җиддирәк имгәнүләр белән тамамланырга мөмкин ди табиблар. Велосипедлар һәм самокатлар сезоны әле башланды гына. Ayakkamı балалар медицина үзәгенә инде 15 яшь пациент мөрәҗәгать иткән. Шуңа күрә саклау чаралары турында онытмаска кирәк. Булар махсус башлык һәм төзне саклау җайланмалары. Я вот как хирург могу даже поделиться своего опыта и рассказать, что вот есть такое понятие, как рулевая травма. При падении в результате удара об руль может произойти повреждение внутренних органов, и не часто, но все же приходится такую, скажем, острую катастрофу разрешать уже оперативным путем, что достаточно серьезно и негативно, конечно, может повлиять в целом на состояние организма. Алда җәйге каникуллар ата-аналар балаларына юл йөрү кагыйдәләре турында искәртергә тиеш. Самокатта йөрүче кешенең җәяүлеләргә тиңләшүен дә онытмаска кирәк. Лилия Gatsinol, Нарсултанов, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номер буенча көтеп калабыз. Şolunun 69. komplексында яңа мәктәп төзелән. 1 сентябрьгә ул тулысынча әзер булырга тиеш. 7 ел эчендә шәһәребездә төзелүче бу 7нче шундый зур мәктәп. Башка белем бирү йортларыннан ул аерылып торачак. 69 комплекста төзелүче мәктәп шәһәрдә иң зурлардан булачак. Ул 1501 балага исәпләнгән. Август башында төзелеш эшләре тулысынча төгәлләнергә тиеш. Инде 1 сентябрьдә белем йорты ишекләрен ачачак. Төзелеш барышы белән бүген шәһәр мэры танышты. Наверное, на следующей неделе кладку закончим полностью. Отделочные работы ведутся, инженерия. Мәктәп эчендә эш кайный, инженер коммуникация системалары үткәрелә, кирпич эшләре бара, идәннәр җәелә. Әлеге мәктәп башка мәктәпләрдән бераз аермалы булачак. И он просто удлинился на 18 метров. Ага. То есть дополнительная
В отличие от того 1224, количество классов увеличилось, посадочных мест увеличилось. Коридор, вот сейчас мы пройдем, там коридор. Мы раньше шли около арки, сейчас около арки получается ряд классов, уже коридор посередине. Республикада компьютерлаштыру һәм цифрлаштыру елы уңайынан мәктәп үзенчәлекле төсмер алачак. Күбрәк зәңгәр, аксыл көрәң төсләргә өстенлек биреләчәк. В местах, где дети будут проводить свободное время или какие-то межшкольные мероприятия, там вот мы будем делать акценты, цветовые пятна, они могут выражаться в графике на стенах, в потолке и в мебели. Ну и в навигации. Конечно же, навигацию мы разрабатываем подробно и тщательно. Төзелеш барышында әкренләп җиһазлар да кайтарта башлаячаклар. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ярышолда прессовка башланды. Эшләр этаплап алып барыла. Алар барлыгы 6. Икесе шәһәрнең көньяк-көнбатыш өлешендә, 4-се төньяк-көнчыгыш өлешендә. Гидравлик сынауларның беренче этабы 24 майга кадәр дәвам итәчәк. Под отключение попадают объекты в новом городе. Это 22, 23, 24, 25, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 61, 63, 64, 65 микрорайон. Всего 206 жилых домов. Кайнар суны сүндерүнең норматив срогы 14 көннән артмый, ләкин Илья Зуев билгеләп үткәнчә, күпчелек очракта кайнар су сүндерелгәннән соң 3нче тәүлеккә янәдән бирелә башлый. Әмма бу торба үткәргечләргә зыян килмәгән очракта гына мөмкин. Җомга 13. Әлегә бу сан кайберәүләрне куркыта, кайберәүләр аның уңышлы икәнлегенә ышана. Шолапарлары төрле ышанулардан арынырга һәм 13нче җомга көнне туй уздырырга карар кылган. Шәһәр тантаналар сараенда 7 пар теркәлде. ЗАГС хезмәткәрләре үзләре дә гадәти булмаган даталарга нейтраль карый. Чагыштыру өчен 2021 елның маенда 115 пар үзләренең никахларын теркәгән. Быел бу сан 33 парга күбрәк. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Нәкъ менә май айында гаилә көне билгеләп үтелә. 15 май безнең халыкара гаилә көне. Шуңа багышлап без ел сайын язылышучылар белән бергәләп агачлар утыртабыз. Ул миләш агачлары. Миләш агачы семьяны саклый торган, аңа тынычлык, байлык китерә торган агач санала. Әмма ЗАГС хезмәткәрләре күп санда гаилә коручыларны 2022 елның 22 июлендә көтәләр. Бу датага 60тан артык пар гариза биргән инде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 мая. ТЦ Грин, первый этаж. Внимание, садоводы! С 12 по 18 мая пройдет выставка-продажа от Новосибирского питомника. В ассортименте новые сорта малины, крупноплодная клубника, низкорослые яблони, зимостойкий абрикос и многое другое. Ждем вас с 10 до 18 часов в ВЦ «Экспокама».